Түбән Кама районында көнбагыш һәм кукуруз уңышын суктыру бара. Бөртекләрнең 1 гектарыннан алынган уртача уңыш 35,6 центнер. Әлеге күрсәткечтән механизаторлар канәгать, чөнки быелгы көз жылы һава торышы белән куандырды. Хәзер исә басуларда силос салу, туңга сөрүдә дәвам итә. Түбән Камадан хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллина репортажы. Комбайнчыларның эше иртәдән үк башлана. Эдуард Макаров әлеге һөнәргә 5 ел элек кирип киткән. Әтисе юлын сайлаган. Эше авыр булса да, бердә үкенмим ди үзе. Быелгы уңыш күләменә карап сөенә. Хәзер Түбән Кама районы кырларыннан 80 000 тоннадан артык бөртекле суктырылган. Быел урожай бик әйбәт. Теге елдан караганда много сеяли, утырттылар күп. Икенче елга еще күбрәк була урожайлар. Хәзер безнең районда 60-тан артык крестьян фермерлык хуҗалыгы эшләп килә. Алар елда авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә катнаша. Ит, сөт җитештерү буенча да Түбән Кама районы алдынгылар рәтендә. 9 айга менә 27 000 тоннадан артык сөт савып алды. Бер сыйырга ул 5700-дән уже артты. Быел инде Алла бирсә 7000-гә булмаса 6800-6900-ларга бер сыйырга чыгарбыз дип көтәбез бит. Чөнки бу тоже зур казанышларның берсе дип әйтергә кирәк. Түбән Кама районында икенче урак көнбагыш һәм кукуруз суктыру бара. Бөртеклеләрнең 1 гектардан уртача уңышы 35,6 центнерны тәшкил итә. Әлеге күрсәткеч белән агрономнар канәгать, чөнки быелгы көз җылы һава торышы белән куандыра. Гөлия Нигъматуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар.